Исәнмесез, мин Гөлсу. Мин Рәстәм. Мин Айдар. Безнең Галя катнашты конкурста «Путевка в Турцию» на двоих от Гүзәл Уразова и Мангатур. Без шушы конкурсның җиңүчеләре. Мин уйламадым да конкурсны җиңәбез дип, чөнки бик күп кеше катнашты. 10 сентябрьдә безнең малайыбызның туган көне иде. 2 яшь туды. Һәм шул көнне билгеле булды конкурсның җиңүчесе. Шундый зур бүләк булды безгә. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Гүзәл Уразовага һәм Мангатур. Без бик шат сезнең ярдәм белән без ял итәргә барачакбыз. Гүзәл Уразовны без бик каты яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәрвакыт концертларга йөрибез, көтеп калабыз. Тагын әйтәсем килә, дуслар, шундый конкурслар, уеннар тагын булачак. Катнашыгыз, һәм без дә катнашырбыз. Сау булыгыз! Сау булыгыз!